Хәерле көн. Беләсезме, мин кая? Чүплектә. Менә. Балалар аркасында чүплектә казынып йөрергә туры килә. Менә бу кичә үзенең төшкә куя торган әйберен күрсәт әле. Төшкә куя торган нәрсәсен өстәлдә калдырган да салфеткага төреп. Аны кем күрсен инде? Ач инде күрсәт. Һәм аны чүпкә атканнар. Менә шундый әйбер инде бу тешкә кия торган. Менә шуны, менә тулы бер чүп савыты. Монда. Монда инде күп түгел, монысы ярар. Менә моны берне актарып бетердем шунда. Шушындый перчаткалар киеп, чүп савытын. Әле ярар. Менә бу мәктәп. Монда мәктәп тәрәзәләре, әйеме? Мәктәбе ярар. Тегендә карагыз сез. Ансы ТНВ. ТНВда мин элек эшләдем. Минем анда коллегалар утыра. Танып әгәр дә мине чүплектә казынганны күрсәләр, нәрсә дип әйтерләр икән? Сәлам сезгә, хезмәттәшләр дип әйтәм, инде нәрсә дип әйтим?